Алдағы кытлау хатыбыз Сызрань шәһәренә аша. Бүген үзенең 45 яшьлек матур юбилеен Бахтиевка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Темниханов Ринат Римулы каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан аны Бахтиевка авылыннан әнисе Майза Абдуллахатьевна, апасы Зифаримовна, җизнәсе Равил Юсепович балалары белән, Яңа Кулатка авылыннан апасы Рина Римовна, җизнәсе Фәнис Алимҗанович балалары белән һәм Сызрань шәһәреннән апасы Рамиля Римовна балалары белән котлыйлар. Сөекле улым, кадерле энебез һәм абыебыз. Син 1975 елның 8 октябрендә Бахтиевка авылында дөньяга аваз салган идең. Гади авыл малае үсеп, шунда ук мәктәпне тәмамлады, аннары техникумга укырга керде. Кулына дипломын алып, олы тормыш юлына басты. Олыгайгач, үзенең җан юлдашын, киленебез Зәйтүнәне очратып, матур гаилә кырдылар. Татулыкта, мәхәббәттә 2 балалары туды. Сызрань шәһәрендә яшәп, алар матур тормыш итәләр. Картлык чагымда таянычым булыр дип үстергән улым ышанычымны аклады. Ул гомере буе апалары өчен таудай, ышыклый алырдай олы таяныч булды. Минем өчен балам багалмам дип, җаным өзеп бирергә дә әзер булган. Күңелемне гомердә дә рәнҗетмәгән улым булып гомер кичерә. Ул һәммәбезгә дә гел ярдәм кулы сузырга хәзер тора. Йомшаклык, ярдәмчеллек пәйгамбәрләр сыйфатыдыр. Синең дә керсез күңелең шундый сыйфатларга ия. Без сиңа туган көнеңдә бар кылган изгелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Худайдан язылган гомереңне нык иман байлыгы белән, исәнлектә, саулыкта, пар канатың кайрылмыйча, балагыз бәхетенә куанып гомер итүеңне телибез. Рәхмәт, кардәш җанда туганыбыз булганың өчен. Ике дөнья әҗер савапларына иреш, әлеге хисләрне хөрмәт итеп, саклап яшәгәнең өчен. Без барыбыз да сине нык яратабыз һәм тирәнтен хөрмәт итәбез. Улым, батыр энебезнең 7 туган көннәре. Имин уссын алда язган якты көн һәм төннәре. Ниләр икән телиек дип башлар ватасы да юк. Гомер буе булдың батыр, акыллы, шаян һәм шук. Теләгебез кырыш саулык, саф иман байлыклары. Көтсен алда бүгенгедәй күрмәгән шатлыклары. Уңышларың артып торсын, сөенечләр килсеннәр, якыннарың сиңа бары матур хәбәр бирсеннәр. Кадерле Ринат Римович, чын күңелдән бар якыннарыгызның матур теләкләренә кушылабыз. Бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Бәләкәшем минең, көтеп алган күңел кошым минең, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем. Син бит минең таянычкаем, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем. Син бит минең таянычкаем. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткәе булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең, лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым, улыкаем, кояш нурым, аем, йолдызкаем, очар канат, кайларың сынмасын, гомеркәең тик шатлыкта усын. Очар канат, кайларың сынмасын, гомерең тик шатлыкларда усын. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткәе булып җитәрсең.
жетерсің, дүняларны гизерсің, ылашындай ұшып қына қайтып жетерсің. Хизмәтләргә китерсің, дүняларны гизерсің, ылашындай ұшып қына қайтып жетерсің. Эх, син улым, син улғынам, киләчәктә терәгем булгына. Көч һәм гайрәт булсын юлдашларым, ышанычлы булсын гел дусларым. Көч һәм гайрәт булсын юлдашларым, ышанычлы булсын дусларым. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең, ир җигеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең, ылашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең, әнияти диеп кенә кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең, ылашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китерсең, дөньяларны гизәрсең, ылашындай ұшып кына кайтып җитәрсең. Әнияти диеп кенә